Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 1200 бала беренче сыйныфка яңа мәктәпкә барды. Ачылу тантанасында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Бәйрәм намазы яңгырады, корбаннар чалынды. Шала мөселманнары корбан гаетен ничек билгеләп үтте? 36 шәкерт студент билетларын алды. Татарстанда Булгар Ислам академиясе ачылды. 36-нчы комплекста шәһәрдәге иң зур мәктәп ачылды. Бинада 51 класс, зур актлар залы, 2 бассейн. Ишек алдында заманча спорт майданнары. Яңа мәктәпкә 1200 бала укырга керде. Белем бирү учреждениесен ачу тантанасына республика президенты да килде. Якын тирә комплексларда яшәүчеләр яңа мәктәп төзелеше турында 1 ел элек кенә белде. Озакта үтмәде, инде белем учагының ишекләре тантаналы төстә ачыла. Мәктәп ил буенча иң яхшылар рәтендә, йорт янында гына урнашкан дип куаналар. Школа вообще супер. И я как бы желаю, чтобы у каждого ребенка была такая школа. И когда первое впечатление, когда увидели, естественно, самой хотелось вновь пойти как бы и учиться. Наверное, так. Такое ощущение, что вот сравнение с американскими фильмами, наверное, что-то такое вот прям европейское, новое. Хочу учиться. Почему? Потому что много знаний получу. А школа как тебе? Здоровская. Мәктәптә химия, биология, математика кебек фәннәрне тирәнтен өйрәнәчәкләр. Укытучыларны иң яхшылар арасыннан сайлап алганнар. Бер урынга берничә кеше дәгъва иткән. Мондый кабинетта эшләү рәхәт кенә ди биология укытучысы Валентина Әхмәтҗанова. Барлык кирәкле әсбаплар бар. Цифрлы микроскоплар, югары класслы җайланмалар. Укуның беренче көне булуга да карамастан, балалар теләп тәҗрибә уздыра. Я думаю, что им это очень нравится, это интересно. Перед нами вот сидит сейчас химико-биологический класс, то есть это их направление, их уклон, поэтому они все, в общем-то, довольны. Мәктәптә китапханә, зур актлар залы, 2 бассейн бар. Тәнәфес вакытында коридорда ял итү өчен дә барлык шартлар тудырылган. Игелекле сәгатьтә булсын. Шушы мәктәптә балаларыбыз укысын, белем алырга тырышсыннар һәм шаллык өрләп торсын. Мәктәп ачылу тантанасында икенче учреждение төзелү хакында игълан итү матур гадәткә кирип бара. Бу юлы Рөстәм Миңнеханов инде быел Мәләкә саръягында да шушындый ук мәктәп төзи башларга вәгъдә итте. Гүзәл Шихапова, Ренар Султанов, Яңалыклар. Мусабай завод авылы белән Чаллы бройлер предприятиесе арасындагы низак дәвам итә. Исегезгә төшерәбез. Әлегә ул янында яңа тавык фабрикасы төзергә телиләр. Халык арасында төрле фикерләр бар. Кемдер яңа күршеләргә каршы, кемдер хуплый. Шик-шөбһәләрне тарату һәм яңа производствоның уңай якларын күрсәтү өчен предприятие җитәкчелеге заводка экскурсияләр үткәрә. Слева в птичнике сидит 300 тысяч голов. Справа сидит тоже около 350 тысяч голов. Яңа җитештерүнең кылычы муз заводларны шаккаттыра әлбәттә, тик аларның үз сорауларына җавап аласылары килә. Беренчесе яңа заводка эшкә урнашу буенча. Чаллы бройлер җитәкчелеге белдерүенчә 300 эш урынының 250-се Мусабай завод кешеләренә биреләчәк. Бер яктан безнең авылда булгачтан бик яхшы. Бүтән яшьләргә эшләр булачак. Якында гына үзенең авылында ерак китәсе юк. Территорияны карап чыкканнан соң авыл халкы монда эш урыннары булачагына да заводтан сасы ис килмәвенә дә ышанды. Бернинди истемында юк. Саф һава. Ну, кеше дәгъвали, как будто ис бар тегесе монсы дип, монда бернинди истәни дә юк. Бүтән фабрикалар ниләр буенча йөреп чыкты гына, исе дә юк. Монда әзерләнүләр бөтенесе автоматически иркенләп йөрерлек. Шул инде монда акча сәйбәт, тем более Мусабай кырдагына яшьләргә иркенләп шәһәргә китәсе түгел, шунда гына кайтасы инде. Бу авылдашлардан башкалар да үрнәк алыр мөгаен. Чаллы бройлер җитәкчелеге авыл халкы белән хезмәттәшлек итәргә әзер. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрдә яшәүче мөселманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үтте. Иртәне Чаллының барлык мәчетләрендә дә бәйрәм намазы яңгырады. Ит комбинаты артындагы мәйданда Корбан чалу йоласы башкарылды. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Иртәнге намаздан соң мөселманнар Сидоровкага юл тотты. Берничә ел рәттән бирле корбан чалу өчен махсус мәйдан эшли. Корбан итен 3 өлешкә бүләләр, бер өлешен мохтаҗларга, бер өлешен дусларга һәм туганнарга тараталар, бер өлешен гаилә белән утырып ашыйлар. Ел сайын шалдырга тырышабыз инде. Инде балаларга да шалдырган идек, иптәшмә ничә ел шалдырдык. Быелгысы
Үземә дип чалдырган инде. Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Оештыру шуй бердә теге барып теге аптырап каян алым микән дип тә йөрисе юк. Бірінші тапқыр әлі. Олма биыл 25 еш тұра. Шуға шалға балдақ әлі. Ну, ничеге тиминде. Ну, созрели былайды. Русша. Наш он бит әлі күңелен шуңа тартылырга тиеш. Құрбан шалу һәр мөселман өчен саваплы гамәл. Бер сарыкның бәясе 5000 сумнан алып 10000 сумга кадәр. 35-ни алып килгән ик. Менә 13 кенә калды инде. 6, 7, 5 елгә дә бар ие. 10 меңлеге дә бар. Алдылар, Аллага шөкер. Үзебез усраган мал. Мәйданга кирү урынында ветеринар контроль посты шәһәргә якын тирә районнардан 2000 башка якын сарык алып килгәннәр. Бөтен сарыкларда сау сәламәт, халык рәхәтләнеп ала. Суелган җирдә безнең 4 ветеринар врач эксперт эшлиләр. Алар карап баралар, сарыкларның эчендә сөйләш зарарлары юк микән дип. Құрбан бәйрәме 3 көн дәвам итте. Киләчәктә Сидоровкада урнашкан мәйданда ел дәвамында хәләл мал суyu белән шөгыльләнергә ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген Булгар Ислам Академиясы ачылды. Бу уку елында аның магистратура һәм докторантура бүлекләрендә 36 шәкерт укыячак. Киләчәктә академиядан Баруди, Курсави, Мәрҗани кебек галимнәр чыксын, уку йортының эше игелекле булсын дип теләде Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин. Булгар Ислам Академиясын ачу тантанасында югары рәсми затлар, дин әһелләре, шәһәр район башлыклары, чит ил кунаклары да катнашты. Әлеге тарихи вакыйгага Чаллы шәһәре мэры Наил Мәхдиев, Мөхтәсибәт һәм Ак мәчет мәдрәсәсе җитәкчеләре дә чакырылды. Имам Мөхтәсиб Әлфәс хәзрәт телефон аша безнең белән элемтәгә чыкты. Бүгін көндә инде Булгар видеоконференция бара. Булгар академиясының ректоры әлхамдулиллах Рафис Мөхәммәтшин безләргә инде таныштырып үтте. Инде фәннәр булачак. Инде кайсы илләрдән килгән, инде галимнәр, мөгаллимнәр укытачак Аллаһ насип итсә. Инде без көтәбез шушы академия инде үзебезнең милләтебезгә, динебезгә хәерле булган инде мөгаллимнәрне Алимдәрне әзерләп чыгарды. Хәзер реклама. Көз җитте, җылы көннәр бетүгә бара. Шуңа күрә соңгы матур көннәрне истә калырлык итеп үткәрергә кирәк. Мисал өчен Җиңү паркында кино карарга. Әйтергә кирәк, узган атнада анда 4G кинотеатры эшли башлады. Көзге кичтә урамда йөргәнме, әллә кинога барганмы? Хәзер сайлысы юк. Җиңү паркында Теле2 4G кинотеатры ачылды. Анда 10 сентябрьгә кадәр онлайн бушлай кино күрсәтеләчәк. Ябык түбә астында йомшак утыргычта киң экраннан фильм карап була. Теле2 абонентларына бушлай попкорн да бар. Я уже год не была в кинотеатре, просто с ребенком нет возможности пойти. А так мы можем прийти с коляской и посмотреть фильм. Мне прям очень нравится. Фильм интернет аша онлайн режимда трансляцияләнә. Тагын бер яхшы ягы, киноны тавыш бирү юлы белән тамашачылар үзләре сайлый. Билет алу һәм тавыш бирү бик җайлы. Парктагы кинотеатр янында промоутерлар эшли. Алар фильмның трейлерын күрсәтә, ә сез сайлыйсыз. Аннары сезгә SMS хәбәр яисә электрон билет килә. Кино в вечернее время любят смотреть все, кто-то смотрит его дома, и в этот последний, просто сказать, летний денек и начало осени провести на природе за просмотром любимых фильмов, я думаю, что это просто супер. Тем более с таким хорошим интернетом, потому что даже сидя здесь, можно оценить его скорость. Теле2-ның югары тизлекле 4G интернеты үз абонентларына тулы ирек бирә. Өйгә кайтып Wi-Fi эзләп торасы юк. Үзеңә кино бүләк итү өчен операторның SIM картасы һәм гаджет кына кирәк. Яңа кинотеатр 10 сентябрьгә кадәр пәнҗешәмбе, җомга, шимбә, якшәмбе эшләячәк. Киносеанслар вакытын кино Теле2 сайтында карарга була. Бу сезгә искәрсә соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмах 01 выгодно в аптеках Вита, Вита Экспресс и Эскулап. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86. Сэкономь тысячи в корпорации Центр и Селдом. Морозильная камера Шиваки с экономией 2000, а диван Беатрис с экономией 5500 рублей.